галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Абдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, без сезнең белән иншааллаһ иртәгә изге Аллаһы Раббыбызның айы Мөхәррәм айына керәбез. Һәм ул ай Рамазан айыннан соң ураза тотыр өчен иң хәерле ай булып санала. Һәм Аллаһ илчесе пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә әйтте: "Афдалус сиями баъда Рамазан шәһруллаһил мухаррам" дип әйтте. Рамазан айыннан соң иң хәерле ураза ул Аллаһ айы Мөхәррәм айындагы ураза дип атады. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә я үзенең изге китабында, Коръәндә, яки Аллаһ илчесе пәйгамбәребез Мухаммад үзенең хадисләрендә берәр нәрсәне Аллаһы Тәгаләгә бәйләсә, Аллаһ китабы, Аллаһ айы, Аллаһ йорты, Аллаһ вакыты һәм башка шундый бәйләүләр булса, димәк, бу әйбер Аллаһы Тәгалә каршында зур урынны алып тора дигән сүз. Һәм шуңа Мөхәррәм айын Аллаһы Тәгалә Аллаһ илчесе шәһруллаһи, Аллаһның айы дип атаса, димәк, бу ай Аллаһ Тәгалә Раббыбыз каршында зур бер урынны алып тора. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу айда мөмкинчелегебез булганча үзебез дә, якыннарыбыз да, гаиләләребез дә ураза тотсак яхшы булып тора. Һәм бу айда аеруча махсус бер көн бар, ул Гашура көне. Ул Мөхәррәм айының 10-нчы көне, ул безнең календар белән 8 августка дүшәмбе көненә туры килә. Менә шул көнне Гашура көне. Ул көнне тотылган ураза пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, узган елның гөнаһларын гафу кылынуына бер сәбәп булып тора дип әйтте Аллаһ илчесе. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз рәхимле, шәфкатьле һәм безгә безнең хаталарыбыздан кутылыр өчен, чистарыныр өчен, тәнебез, җаныбыз, йөрәкләребез пак булсын өчен Аллаһ Тәгалә бик күп сәбәпләрен кылды. Бик күп юлларын безгә күрсәтте. Һәм шул юлларның берсе ул да булса Гашура көнендә уразаны тоту. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, хикмәте нәрсәдә? Нигә без Гашура көнендә ураза тотырга тиешлебез яки тотсак яхшы? Ул да булса җәмәгать, моның бик зур бер хикмәте бар. Ул көнне Аллаһ Тәгалә үзенең пәйгамбәре Мусаны һәм Мусаның халкын, Бәну Исраил каумен тарих дәвамында иң куркыныч, иң тәкәббер һәм халыкка иң зур зыян китергән башлык Фиргавеннән коткарды. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә Фиргавеннән Мусаның котылуы ул бик гаҗәеп бер кыйсса. Кеше кайчан хаклыкта әгәр дә ныклы булса, иманын сакласа, аңа дөньяда нинди генә проблемасы килеп чыкмасын, аңа Аллаһ Раббыбыз ярдәмен күрсәтәчәк. Һәм ул шул проблемадан чыгачак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә ул кыйссага әгәр дә игътибар белән карасак, бик зур гыйбрәтләр чыгарырга мөмкинбез. Фиргавен ул нәрсә күрде? Ул төшендә бер төш күрде. Янәсе Бәну Исраил кауменнән килеп чыгачак бер ир, һәм ул моның мәмләкәтен, моның байлыгын, моның дәүләтен
үзенеке итәчәк дип дигән төш керде. Фиргаун курка башлады һәм ахыр чиктә нәрсә уйлады? Бәну Исраил кавменнән яңа туган бөтен ир балларны үтерергә. Берсен дә исән калдырмаска. Үзе курка. Янәсе көннәрдән бер көнне шул малай килеп минем шушы дәүләтемне алыр дип курка. Кызларын исән калдырды. Әгәр дә Бәну Исраил кавмендә кызлар туа торган булса, аларны исән калдырды. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, кеше жан иясе, мәхлук нинди генә мәкерлек кылса да, Аллаһы Тәгаләгә каршы мәкерлек кылып булмый. Аллаһы Тәгаләне алдалап булмый. Аллаһы Тәгаләгә каршы көрәшеп булмый. Ни өчен? Чөнки бу зәгыйф мәхлук ул һичшиксез барыбер ул җиңеләчәк һәм шунда түбәнлектә калачак. Һәм Аллаһ Тәгалә моның мәкерлегенә каршы нәрсә эшләде? Мәкерлегенә каршы Мусаны әнисеннән алып Фиргаунның шушы бакчасында, йортында, крепостында яшәтте, үстерде, кеше итте. Һәм ахыр чиктә Аллаһы Тәгалә Мусага Фиргаунга дәгъват кыл. Фиргаунга мөрәҗәгать кыл. Аны хаклыкка чакыр, аны иманга чакыр дип әмер итте. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә Фиргаунның сүзләрен китерә. Муса килде, дәгъват кылды, сөйләде, Аллаһ Раббыбызга чакырды, ләкин Фиргаун нәрсә эшләде? Назигат сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Факаззаба ва аса". Ул ди Мусаның сүзләрен ялганга чыгарды, һәм аны тыңламады. "Thumma adbara yas'a". Һәм Мусадан кире борылып китте, һәм үзенең шушы бузык эшләрендә ашыгычлык күрсәтә башлады. "Фахашара фанада". Ул кешеләрне бөтенесен чакырды ди, үзенең бөтен халкын, үзенең бөтен кул астындагы кешеләрне чакырды да, һәм аларга кычкырып әйтте ди: "Фaqala ana rabbukumul a'la". Ул нәрсә дип әйтте? Мин сезнең иң бөек Раббыгыз дип аларга эндәште ди. Менә уйлап карагыз җәмәгать, менә галимнәр әйтәләр, тарих дәвамында шушындый зур шәхсиятләр, зур кешеләр арасында бердән-бер Фиргаун үзен Раббы дип атады ди. Калганнары алар каршы көрәштеләр, бузыклыкта булдылар, фәхишлек кылдылар, пәйгамбәрләргә каршы көрәштеләр, тәкәббер булдылар, ләкин бердән-бер Фиргаун ул үзен ди мин бөек Раббы дип атады дип әйтә. Һәм шул сәбәпле, әлбәттә, Аллаһы Тәгаләнең ләгънәтенә, Аллаһы Тәгаләнең газабына дучар булды. Һәм Мусаны җиңә алмый, Мусага каршы көрәшә, сөйләшә, сүзләрен итә, әйме? Ләкин Муса, пәйгамбәр, аны үзенең дәлилләре белән, аны үзенең мөгъҗизалары белән барыбер аңа җиткермәкче була, хаклыкны күрсәтмәкче була, кайда ялган, кайда ачыклык. Һәм шунда Фиргаун нәрсә эшли башлый? Фиргаун әйтә: "Һәм мин сине кызык итәм" ди. "Син Муса, син сихерче. Синең сүзләрең, эшләрең, мөгъҗизаларың бөтенсе дә сихер. Мин ди хәзер дәүләтемнең бөтен тарафыннан җыям сиңа каршы сихерчеләрне. Һәм алар сине фаш итәчәкләр. Алар сине бетерәчәкләр" дип әйтә. Һәм шунда инде сөйләшүләр була, кеше килсен, кеше күрсен, җыелсыннар дигән сүзләр була. Һәм Аллаһ Тәгалә ул сүзләрне китерә. "Фаҗуми'a as-saharatu limiqati yawmin ma'lum". Һәм сихерчеләр ди, бөтен дәүләттән, бөтен Мисырдан килделәр, махсус бер урынга, махсус бер көнгә җыелдылар ди. Һәм "Вaqila lin-nasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'u as-saharata in kanu humul ghalibin". Һәм шунда кешеләргә әйттеләр: "Сез җыелдыгызмы барыгыз да? Бәлки шушы көнне, әгәр дә сихерчеләр җиңсәләр, без сихерчеләр артыннан иярербез. Алар әгәр дә баш булсалар, Мусаның җиңсәләр" дип әйтелде. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, аның кыссасы һәрберегезгә дә мәгълүм. Сихерчеләр алар үзләренең бөтен сихерләрен күрсәттеләр, бөтен тырышлыкларын куйдылар, ләкин Аллаһы Тәгалә Раббыбызның илчесе Муса пәйгамбәр аңа Аллаһ Тәгалә көч бирде, куәт бирде, мөгъҗизаларын бирде.
Һәм аның кулындагы булган зур бер таякны Аллаһ Тәгалә җиргә ташлады. Һәм җиргә ташлаганнан соң шул таягы йыланга әверелә һәм буларның бөтен сихерләрен ашап юкка чыгара дип әйтелә. Һәм шунда сихерчеләр Мусаның хак икәнлеген, хак илче Аллаһы Тәгалә тарафыннан килгән бер пәйгамбәр икәнлеген аңладылар һәм иман китерделәр. Фагулибу хуналика ванқалабу сагирин. Һәм алар җиңелделәр ди. Һәм кечкенә булып калдылар ди. Көчсез кечкенә булып калдылар ди. Ва улқия сахарату саҗидин. Һәм сихерчеләр моны күреп ди, шундук сәҗдәгә омтылдылар ди. Хаклыкны күреп, Аллаһы Тәгалә Раббыбыздан килгән шушы ниғмәтләрне күреп, алар шундук иман китерделәр. Һәм шундук сәҗдәгә төштеләр һәм әйттеләр: "Қалу аманна би раббил аламин." Галәмнәрнең Раббысы Аллаһы Тәгаләгә, Раббыбызга иман китердек ди. Рабби Муса ва Харун. Муса һәм Харунның Раббыларына иман китердек дип әйттеләр, дип әйтә шушы аятта. Һәм ахыр чиктә үзегез беләсез дәвамын. Ахыр чиктә Фиргаун аларны: "Мин сезне шул хәтле каты газаплаячакмын" дип әйтә. "Ла уқатти'анна айдиякум ва арҗулакум мин" Сезнең ди кулларыгызны һәм аякларыгызны төптән шабармын дип әйтә. Менә моннан шушы кырыйлардан шабып бетерермен дип әйтә Фиргаун. Ләкин сихерчеләр әйтәләр: "Нәрсә телисең эшлә. Ләкин синең эшли алган бөтен әйберең ул бу дөньяда" дип әйтә. Ахирәттә түгел. Һәм шуннан соң инде Аллаһ Тәгалә шулай насип кыла, ушбу сихерчеләр Фиргаунның кулыннан үләләр. Ләкин ничек үләләр? Иманлы килеш, Аллаһ Тәгаләгә иман китереп үләләр. Фиргаун тынычланмый. Фиргаун һаман үзенең бузыклыгын дәвам итә, инде бу хәтле мугҗизаларны күреп, бу хәтле хакыйкатьне күреп, ул барыбер артка бирәсе килми. Ул барыбер теге җиңешәсе, бирешәсе килми, һәм ахыр чиктә гаскәрен җыеп, Мусаны һәм аның бөтен халкын таптап бетерәм, изәм дип, ул куа чыга. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә Мусага әмер итә: "Халкыңны җый" дип әйтә. Һәм "Китегез, чыгыгыз дәүләттән" дип әйтә. "Мисырдан чыгыгыз һәм качыгыз" дип әмер итә. Һәм шунда уйлап карагыз җәмәгать, менә качалар, чыгып китәләр, качып, килеп җитәләр диңгезгә. Каршыларында диңгез. Артта Фиргаун гаскәре белән куа килә. Менә уйлап карагыз җәмәгать, менә кеше шундый халәттәйме? Алдында зәп-зәңгәр диңгез, иге-чиге күренми. Артта үлем алып килүче шушы сугышчылар, шушы атка утырып килгән көрәшчеләр. Һәм алар куып җитсәләр бетерәчәкләр. Менә задумайтесь над отчаянием этих людей. Һәм алар нәрсә дип әйтәләр? Алар пәйгамбәр Муса пәйгамбәргә мөрәҗәгать итеп: "Фаламма тара аль-җам'ани қала асхабу Муса инна ламудракун." Ике кеше җыелмасы, две толпы, ике шуйыр бер-берсен күргәч дип әйтә. Алар ди Мусаның шушы иптәшләре, Бәну Исраил кавмы, алар әйттеләр ди: "Безне тотачаклар, безне бетерәчәкләр" дип әйттеләр ди. Һәм шунда Муса алейхиссалам ничек җавап бирә? "Калла инна ма'ия рабби саяхдин." Юк ди. Минем белән минем Раббым, ул мине хак юлга җиткезәчәк, хак юл күрсәтәчәк дип әйтә. Менә бу җәмәгать, монда бик зур хикмәт. Менә монда безгә бик зур бер дәрес, ягъни синең проблемаларың, хәтта Мусаның шушы диңгезе кадәр булса да, иманыңны онытма. Аллаһы Тәгалә Раббыбызга тәвәккәлләвеңне онытма. Кешеләр теге кай вакыт диңгезгә карый, меңнәрчә, миллионнарча кичкенә булган проблемага очрап, алар уйлыйлар, что бетте, дөнья каралды хәзер. Мин иң бәхетсез кеше, мин иң шушындый уңышсызлыкка ирешкән кеше, бөтен әйберем бетте, янды, фәлән, төгән дип төшенкелеккә биреләр. Менә шундый вакытта җәмәгать, без кемне? Мусаны искә төшерергә тиешбез. Ул нәрсә белән очрашты? Ул нәрсә белән каршылашты? Аңа карамастан нәрсә дип әйтте? Калла, юк дип әйтә. Напротив, наоборот,
Инна ма'ия рабби саяхдин. Минем белән минем Раббым, самой мой Господь. И Он поведет меня прямым путем. Дип җавап бирде. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, аннан соң нәрсә булды? Аллаһ Тәгалә таягың белән диңгезгә сук дип әйтте. Һәм диңгезгә суккач, диңгез ярлары, диңгез сулары ике якка киттеләр. Һәм кешеләргә, Мусага һәм аның халкына юл ясадылар. Һәм алай гына түгел, галимнәр, тәфсир галимнәре әйтәләр, су гына таралмады ди. Хәтта диңгез төбендән булган шушы төбе дип әйтә, ул корыды ди. Оно высохло и стало пригодным для перемещения, для ходьбы. Менә шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Раббыбыз шушы ике диңгезне аерган икән, шушы диңгез төбен киптергән икән, димәк синең проблемаларыңа Аллаһ Раббыбыз инде әллә кашан синең проблемаларыңны шишә ала, һәм аның кодрәтеннән килә. Һәм Аллаһ Раббыбызның кодрәтеннән килмәгән бер нәрсә дә юк. Шулай итеп, Муса һәм Бәну Исраил кавме диңгезне чыгалар, һәм икенче ярга чыккач, шундук артыннан кергән Фиргаун һәм аның гаскәре диңгезгә кергәндә, Аллаһы Тәгалә суларга берләшергә куша, һәм Фиргаун һәм аның гаскәре вафат булалар. Үләләр, суга батып үләләр. Һәм шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, аның инде Коръәндә дәвамы да бар. Анда Фиргаун иман китердем, хәзер менә ышандым дип әйтә. Аллаһ Тәгалә аңа җавап бирә: "Хәзер генә менә" дип әйтә. "Әл-ана ва кад кунта кабулу миназ-залимин." Син хәзер генә иман китердеңме? Үлем килгәндә, үлемең бугазга җиткәндә, хәзер генә ышандыңмы дип Аллаһ Тәгалә аңа әйтә. "Моңа кадәр син зур залимнәрдән булдың" дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, хәтта безнең ислам дине ышанышыбызда, игътикадыбызда, иманыбызда, әйме, кеше тәүбә кыла ала. Яшәү рәвешендә, тормыш дәврендә тәүбә кыла ала, иманга килә ала. Ләкин иманның, тәүбәнең ишекләре кайчан ябыла? Әгәр дә кешегә үлем килеп җитеп, җаны бугазында булса, инде гаргара булса, дигән тавышлар чыгып, кеше үлеп барганда, менә шунда гына тәүбә ишекләре ябыла. Аңа кадәр Аллаһ Тәгалә Раббыбызның тәүбә ишекләре ачык. Һәм шуңа күрә кай вакыт сорыйлар: "Хәзрәт, менә кеше ди онкология белән чирләп, ята больниста, ята хосписта, ята башка җирдә. Ул белә ди. Аңа яшәргә 2 атна калды, 1 ай калды, ярты ел калды, мөһим түгел җәмәгать. Хәтта яшәренә 5 минут калса да, әгәр дә ул үз акылында булса, әгәр дә аңласа, әгәр дә әле җаны үз эчендә булса, ул җәмәгать тәүбә кыла ала. Ул иманга килә ала. Һәм шуңа күрә, кайсы бер вакытта без катып бәрелеп, андый кешеләргә әйтәбез: "Гомер буе җүнсез булдың, шул килеш имансыз килеш үләрсең дә син", дип әйтүчеләр бар. Алай түгел җәмәгать. Кеше, бигрәк тә якыннарыбыз, туганнарыбыз булса, әгәр дә хәтта үлеме абачык булса да, 1 ай калганмы да, ярты ел калганмы, 1 ел калганмы, алай булса да, ул кешеләргә тәүбә хакында сөйләргә кирәк. Чөнки фәрештә кебек бер гөнаһсыз беркем дә юк. Һәммә безнең дә бар, нинди дә булса бер кечкенә хатасы, нинди дә булса бер ялгышы, менә шул ялгышлардан пакланырга, чистарынырга кирәк, һәм Аллаһ Раббыбыз хузурына тәүбә кылган рәвештә, пак рәвештә күченергә кирәк. Һәм бу тәүбә Фиргаунга ярдәм китермәде. Фиргаун чөнки инде үлгәндә, үлеме абачык булганда, инде җаны бугазына җиткәндә, Аллаһ Тәгалә тәүбәсен кабул итмәде, иманын кабул итмәде. Хәзер генә иман китердеңме? Моңа кадәр Муса сиңа күпме дәлилләр китерде, күпме мөгъҗизалар күрсәтте. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ахыр чиктә шушы Фиргаун һәм аның гаскәре юкка чыктылар. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә нәрсә дип әйтә? Фиргаунны һәм аның гаиләсен, аның якыннарын, аның гаскәрен дип әйтә. Иртә кичен газаплагыз дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Каберләрендә, шушы барзахта һәм кыямәт җиткәч тагын да зуррак газапка кертегез дип Аллаһ Тәгалә шулай итеп Фиргаунның һәм аның тормыш ахырын шулай безгә тасвирлый. Муса пайгамбар ул котылды җәмәгать. Ул иреклеккә иреште һәм Аллаһ Тәгалә аңа котылу күрсәтте. Ләкин ни кызганыч, Муса белән булган аның халкы,
Бәну Исраил бу әйберләргә хикмәт алмыйча, алар инде тагын да алга таба нинди генә проблемалар белән очрашсалар да, алар һәр вакыт Муса пәйгамбәргә каршылык күрсәттеләр. Без ди, сиңа хәтле дә интектик дип әйтә, син булгач та интектик дип, алар һәр вакыт Мусага шулай төрткәләп тордылар, шиметкәләп тордылар. Хәтта бер шәһәргә җиткәч, Муса пәйгамбәр, коралларыгызны алыгыз, әйдә керәбез шушы шәһәргә дигәч, алар әйттеләр, бар син үзең, эй Муса, син үзең һәм Раббың икегез бергә сугышыгыз, без кермибез анда. Без анда сугышмыйбыз дип җавап бирделәр. Шулай итеп, Муса пәйгамбәр үз тормышында, үз халкыннан да бик күп шушындый авыр сүзләр күргән, бик күп авырлыклар кичергән. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Муса пәйгамбәр аның халкы белән Фиргавеннән кутылуы ул зур бер мөгъҗиза, зур бер гыйбрәт. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә тормышында авыр вакытлар килсә, Мусаны искә төшер. Мусаның иманы ничек нык булды, Мусаның шушы Аллаһы Раббыбызга тәвәккәлләве ничек нык булды, һәм каршысында ап-ачык зур диңгез булганда да, ул минем Раббым мине хак юлга китерер дип Аллаһы Тәгаләдән өмөтен үзмәде. Шуңа күрә без дә өметләребезне үзергә тиеш түгелбез. Һәм пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә күченгәч, Мәдинәдә Бәну Исраил кавмы яши иде. Аларның шушы Гашура көнне ураза тотуларын күргәч, нигә бу көнне ураза тотасыз дип сорады. Һәм алар әйттеләр, бу көнне ди Аллаһы Тәгалә Мусаны һәм аның халкын Фиргавеннең шушы зулымлыгыннан коткарды. Шуңа шөкер итеп, бәйрәм итеп без ураза тотабыз дигәч, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтте? Biz ди Мусага сезгә карый лаеклырак. Һәм шуңа күрә без бу көнне ураза тотабыз, без бу көнне Аллаһы Тәгаләгә шөкер йөзеннән уразада булабыз дип әйттеләр. Һәм аннан соң вакытлар уза, инде пәйгамбәрбез бит инде күченә, аннан соң 10 ел Мәдинәдә яши. Һәм соңгы елында пәйгамбәрбезгә әйттеләр, эй Аллаһ илчесе, бит Бәну Исраил китап әһелләре дә бу көнне ураза тота дигәч, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, әгәр дә киләсе елга исән булсам дип әйтә, мин Гашура көне генә түгел, әле 9нчы көнне дә ураза тотармын дип җавап кайтара. Һәм шунда җәмәгать галимнәребез әйтәләр, димәк, бу сүзләре белән Аллаһ илчесе безгә китап әһелләреннән гыйбадәт мәсьәләләрендә аерылып торырга куша ди. Ягъни, синең гыйбадәтең китап әһелләренең гыйбатеннән аерылсын. Һәр кемнең үз дине, христианнарның үз дине, иудейларның, яһудиләрнең үз дине, анда башкаларның үз диннәре, мөселманнарның үз дине. Һәм мөселманнарның дин эшендәге йолалар, гамәлләр, гыйбадәтләр, алар кемгәдер охшарга, кемгәдер ярарга тиеш түгел. Алар Аллаһы Тәгаләнең сүзләренә нигезләнергә тиешләр. Һәм шуңа галимнәребез әйттеләр, Гашура көнен ураза тоту хәерле, яхшы. Кем тотса зур әҗр савабын ала. Ләкин шушы 10нчы көн, Гашура көне, Мухаррам айының 10нчы көне белән бер рәттән 9нчы көнен тотсаң да, ансы тагын да яхшырак дип әйттеләр. Һәм шуңа күрә менә быелны Гашура көне 8 августка туры килә. Аңа кадәр булган көн 7 август, ул якшәмбе көн була. Шушы 2 көнне уразада үткәрсәк җәмәгать, иншалла бик зур әҗр савапка ия булырбыз. 7 август якшәмбе һәм 8 август дүшәмбе көннәре. Һәм иншалла безнең мәчетебездә дә шушы дүшәмбе көнне, 8 август көнне инде гомум ифтар узачак. Ураза тотыгыз, үзегез, хатыннарыгыз, балаларыгыз һәм кич белән авыз ачырга мәчетебезгә килегез, мәчетебезгә рәхим итегез. Әйе. Һәм шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә ушбу кисса белән безгә үзенең зур дәресләрен бирә, зур гыйбрәтен күрсәтә. Һәм без дә, мөхтәрәм җәмәгать, гыйбадәт кылганда шушы дәресләрне алсак иде, үзебезгә сеңдерсәк иде. Һәм иманыбыз, Аллаһы Тәгалә Раббыбызга тәвәккәлләүбез һәм Аллаһы Тәгалә тормышыбызда бирә торган сынауларга сабырлыгыбызны
Аллаһ Раббыбыз арттырсын. Һәм без дә җәмәгать шул әйберләр өстендә эшләргә, тырышырга тиешбез. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه